Барыгызга да ассаламу алейкум. Бүгенге көнгә кадәр халык арасында, мөселманнар арасында кеше үлгәннән соң Коръән укыламы, юкмы дигән сорауга карата каты бәхәсләр тынмый. Берсе әйтә укыла ди, икенчесе укылмый ди, өченчесе Коръән укуның нинди зыяны бар дип әйтә, ләкин дөрестлек кайда икән? Кеше үлгәннән соң Коръән укыламы, юкмы? Әйе, укыла. Ләкин нинди сүрә һәм нинди аятлар укыла икән? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хәдисендә әйтә: "Әгәр дә сезнең берәрегез югалту кичерсә, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун" дип әйтсен. Без барыбыз да Аллаһтан һәм барыбыз да Аллаһка кайтачакбыз. Бу хәдис Абу Дауд хәдисләр җыентыгында 3119 булып китерелә һәм сахих хәдис булып санала. Димәк, кеше бу дөньядан ахирәткә күчкәннән соң нинди аятны укырга рөхсәт? Бакара сүрәсенең 156 аятын. Кайда Аллаһы Тәгалә әйтә: "Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун" ди.